ул волейбол буенча Россия Суперлигасының чемпионнарын ашыклау мезгілі. Мәскәүнең Динамосына каршы 3 уенда рәттән җиңеп, кичә кич Зенит Казан ил чемпионы исеменә лаек булды. Бу аларның 12нче тапкыр пьедесталның беренче баскычына менүе. Кубокны команда капитаны Артем Вольвич үзе күтәрмәде, ә моңа кадәр әле бер дә чемпион титулына ия булмаган егетләргә тапшырды. Я растерялся вообще. Я не знал, как праздновать чемпионство. Самое главное в волейболе, в спорте – это команда. Шуларның берсе Евгений Рукавишников. Бу аның тәүге тапкыр чемпион булуы. Много лет играю, никогда не доводилось быть именно чемпионом. Инде күп еллар уйним, әмма моңа кадәр чемпион калган юк иде. Бронза медаль алган бар, ә монысы аңлатып булмас. Хисләр ил чемпионы булу һәр спортчының зур хыялы дип саныйм. Спортчыларны каршы алырга бүген Казан халыкара аэропортына гаиләләре килгән иде. Евгенийның хатыны Елена өчен иренең чемпион булуы зур горурлык. Для меня это первое чемпионство мужа. Бу иремнең беренче тапкыр чемпион калуы. Мин бик борчыла торган кеше. Шуңа уен алдыннан ук дулкынлана башладым. Тик икенче сеттан соң аларның чемпион буласына шикләрем калмады. Рад. Ваш похлопаю стоя. Дмитрий Щербининны да хатыны һәм балалары сагынып көтеп алган. Улына 9 яшь, кызына 6 ай. Командадагы волейболчыларның гаиләләре егетләрне бергә каршы да ала, финал уенында күмәкләшеп караганнар. Кто не полетел в Москву, кто не смог по семейным обстоятельствам. Кемнәр уенны күзәтергә Мәскәүгә бара алмады, шулар белән җыелыштык та бергә карадык. Уенның 3нче партиясендә исәп безнең файдага булмаганда аеруча борчылдым. Җан атып киләсе сетны яхшы уйнасыннар дип бөтен энергиябезне биреп утырдык. Это большое счастье, что сезон завершился так позитивно. Сезонны булай тәмамлау зур бәхет. Ел саен чемпион исемен алмыйсың бит. Барыбыз да шат, моның өчен бик тырыштык. Чемпион исемен алу чыннан да Алексей Вербов командасына илдә тиңнәр юк икәнне күрсәтә. Җиңү җиңел бирелмәде. Кичә дә сетларның 3нчесе җанатарларны шактый борчылырга мәҗбүр итте. Тик Казан коллективының һәр уенга максаты көндәшеннән көчлерәк булу. Нәтиҗәдә шуны расладылар да. Серләре бердәмлектә. Сезон на самом деле был очень сложный. Сезон үзе катлаулы иде, аның барышында кытыршылыклар да булды. Нәкъ менә плей-оффта үзебезнең осталыкны күрсәтеп, сезонны шулай тәмамлый алуыбызга шатмын. Команда ел саен яңара, берәүләр китә, икенчеләр килә. Шуңа безнең өчен һәр җиңү моңа кадәргесенә охшамаган. Наверное, каждая победа, она не похожа на предыдущую. Шул рәвешле бу атнада Казан Татарстанның волейбол башкаласы булуын тагын бер кат дәлилләде. Дүшәмбе көнне генә Динамо Акбарс хатын-кызлар волейбол командасы да Россия чемпионы исеменә лаек булган иде. Иртәгә ике команданы да тантаналы шартларда Казан Кремлендә кабул итәчәкләр. Татарстан җитәкчелеге аларны җиңүләре белән котлап, дәүләт бүләкләре тапшырачак. Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы.